Мин дәрескә ашыгам. Мин дәрескә җитешергә ашыгам, йөгерәм. 5 минут бар икән әле, болай булса өлгерәм. Әллә нәрсә булган бүген, ашыгалар һәммәсе. Ашыга әнә бер бахбай, бер мамай, бер мәче. Троллейбуслар ашыгалар, трамвайлар, машиналар, бәләкәй бәби күтәргән апалар ашыгалар. Алар да минем шикелле йоклап калды микәнни? Сәгатьләре борылмыйча туктап калды микәнни? Каядыр ашыга һәркем, ашыкмаучы сирәктер. Күрәсең, иртән һәркемгә ашыгырга кирәктер. Бер бабай да шаба-шаба китеп бара каршымнан. Ашыгалар. Шулай булгач, мин дә дөрес ашыгам. Туган тел. Туган тел иң әйбәт шигырь. Туган тел иң әйбәт җыр. Туган тел иң әйбәт китап. Туган тел иң әйбәт тел. Туган тел әйбәт булганга, шигыре дә, китабы да, җыры да иң әйбәттер. Без нәрсәләр яздык? Әни белән алмаш-тилмәш без май яздык. Әби белән оек башка без йон яздык. Яза шундый ардык, шаярышып уйнап алдык, тәнне яздык. Ә аннары апабызга біз хат яздык. Абый белән матур итеп кат-кат яздык. Аннан хатны без почтага салып кайттык. Кайтып керсәк, кайтып күрсәк, шаклар каттык. Ник дисезме? Апа тора каршыбызда. Абый белән ава яздык артыбызга. Күтәрелеп карарга да шак-шак баздык. Тик торабыз, икебез дә телдән яздык. Мияулый торган ишек. Тавышлары әше, кычкыруы нәкъ мәче. Ашкан саен мияу ди, мин һәр вакыт уяу ди. Май бирмиләр миңа ауди. Мияулый да мияулый, хуҗалардан май яулый. Ашканда да мияуди, япканда да мияуди. Мияулап ул туялмый, мияулавын туялмый. Нәрсә соң бу, кем аңлый? Алмазларның ишекләре бер туктаусыз мияулый. Тылсымчы минем әби. Үзе карап торуга усал түгел әлләни. Ә шулай да тылсымчы минем әби. Бер таягы бар аның, бетерә бар арганын. Чын булса әгәр сүзе, шулай ди әби үзе. Барсам да каягына, таянам таягыма. Таянсам көч арта ди, аттан шәбрәк тарта ди. Менә тотып кара ди, үзе алып бара ди. Беләм инде, шаярта, ул бидгабга ди таяк, миллион андый таяк, ул бернигә ярамый, селкенеп тә карамый. Көлә генә әбием, син атланып кара ди, үзе алып бара ди. Шулай дигәч әбием, атландым шул таякка. Атлангач ул таякка, шабый микән кай якка. Тыйып булмый атымны, атым уктай атылды. Дулый тузан туздыра, шын атны да уздыра. Эй шаба, җиргә тими аягы. Шынлап тылсымлы икән әбиемнең таягы. Яз көнне автобуста барганда. Юл буйлап шаба каеннар, шабалар безгә табан. Кая ашыгасың алар, алҗыганнардыр тамам. Алар бәлки шабалардыр куркып язгы ташудан.
Куркалардыр гөрләвекләр урманны су басудан. Элдерәгенә каеннар, әйтерсең лә юртаклар. Кемнән куркып йөгрәсез, эй куркаклар, куркаклар? Аһа, белдем. Каеннарның булмагач ояклары, кыш буе салкында торып туңгандыр аяклары. Шуңа баралардыр чабып, чабышып, уйнап, биеп, язны иң беренче булып каршы алырга диеп.